Азнакайның Сандугач балалар бакчасы базасында Татар малае, татар кызчыгы бәйгесе уза. Ул 2 көн дәвам итәчәк. Анда төрле балалар бакчаларыннан 15 кыз һәм 7 малай катнаша. Килә минем буласым, чын татар кызы сыман, үзе тырыш, ипле, күркәм, матур, тыйнак һәм уңган. Бүген аларның 12-се чыгыш ясады. Конкурсантлар визит карточкасында үзләре белән таныштырдылар, сәнгать бәйгесендә сәләтләрен, интерактив уенда белемнәрен күрсәттеләр. Тикмәгә генә бүген инде үзебезнең җөмһүриятебез буенча безнең инде милли милләтләр һәм милли йолалар елы дип 2023 ел аталмагандыр. Менә шуның өчен дә безнең инде күпме эшләр башкару, күпме эшләр республика һәм район күләмендә башкару безнең өчен инде зарури быел. Һәм быелгы конкурсында инде менә безнең инде төп максаты бүгенге көндә балаларның сабый чактан ук шушы миллилекне аларның күңеленә, аларның йөрәкләренә салдырып калдыру һәм аларның инде шушы юнәлештә безнең инде чын кешеләр булып үсүен тәэмин. Минем дә зур рәхмәтемне белдерәсем килә мәгариф идарәсенә һәм менә шушы балаларны әзерләгән балалар бакчаларына. Жюри чыгышларның тематикага туры килүенә, костюмнарга, башкару осталыгына игътибар бирде. Искиткеч әзерлекле, искиткеч сәләтле балалар. Шаккатып утырырлык булды. Һәм әйтәсем килә, шунда балалар бакчасында эшләүче кешеләргә чынлап та зур рәхмәт. Бу аларның хезмәт җимешләре, өйдәге әти-әниләрнең хезмәт җимешләре. Балаларның теге уеннарын шулкадәр матур иттереп, теге балалар фольклорын оста итеп күрсәтте балалар. Киләчәктә менә бу балалар безнең таянычыбыз, ышанычыбыз, телебезнең дәвамчысы, гореф-гадәтләрнең, милләтнең дәвамчысы булырлар дип мин ышанып калам. Иң.